Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Быйыл гриппка каршы 2 миллионнан артык кеше прививка ясаткан. Вакцина ясау рәсми рәвештә төгәлләнде. Аның нәтиҗәләре турында Роспотребнадзор идарәсендә сөйләделәр. Белгечләр мәгълүматларына караганда 2020 елга билгеләнгән план үтәлгән. Прививка ясаучыларның гомуми саны барлык татарстанлыларның 60% тәшкил итә. Хәзер яңа кампания коронавирус инфекциясына каршы прививка ясау чоры җитте. Әмма аны ясатырга теләүчеләргә гриппка каршы вакцинадан соң 1 айлык тәнәфес кирәк дип искәрттеләр ведомствода. Ковидка каршы вакцина ясауга беренчеләрдән булып Мамадыш районында кирештеләр. Иң элек ул медицина хезмәткәрләренә, укытучыларга һәм социаль хезмәткәрләргә ясала, соңрак исә яңа партия вакцина кайткач исемлекне киңәйтергә җыйналар. Кешеләр арасында вакцина ясатуга мөнәсәбәт төрле. Тулырак аллыгы язмады. Әйтмәсез икән, сез коронавирустан вакцина ясатыр идегезме, юкмы? Ясатыр идем инде аным. Нишлисең? Яшәргә кирәк бит. Социаль шелтерләрдә үткәргән сораштырулардан күренгәнчә, җаваплар төрле. Кемдер каршы, кемдер тизрәк вакцина ясату яклы. Тик инде курку һәм шикләүләр белән яшәргә теләмисез икән, табиблар киңәш иткәнчә эш итәргә кирәк. Мамадышка вакциналар кайту белән аны табибларга ясый башладылар. Үрнәк күрсәтеп, баш табиб Домир Хаҗиев процедуралар бүлмәсенә беренчеләрдән булып керде. Бернинди дә авыртулар юк, обычный прививка. Без инде прививкаларны ясарга ияләнелгән. Бу көндә теге грипп прививкасын да ясадык сентябрь-октябрь айларында. Һәм инде ул ясаларга тиеш тә бу көндә аннан качып йөреп, яңадан авыру эләктереп, бу көндә без инде күреп торабыз, ничек авыр кешеләр ята, авыр яталар, үлүчеләр дә булды. Шуңа күрә дә инде мондый вариант булганда кеше өчен вакцинация кулланырга кирәк. Барсы да әйбәт, барсы да нормально. Вакцина ясаттым да оныттым принципы буенча булмый. Беренче укол бу әле башыгына. Сүз 42 көн турында бара. Вакцина 2 этаплы. 21 көннән соң кулланыла, шуңа күрә 42 көн дәвамында куркынычсызлык чараларын үтәргә кирәк. Ягъни күп кеше булган урыннарда йөрүдән тыелырга, битлек һәм гигиена режимын сакларга, социаль дистанцияны үтәргә кирәк. Чулпан Әмири, Ландыш Бабаниязова, Алмаз Камалиев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Ярдәм Милли Ислам Хайрия фонды 2020 елдагы социаль эшчәнлеккә нәтиҗә ясауга багышланган матбугат конференциясын уздырды. Чара барышында Ярдәм фонды каршындагы хәйриячеләр милли берлеге, Татарстанның әйдә баручы масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләрен гражданлык җәмгыяте үсешенә керткән өлеше өчен медале белән бүләкләде. Чарадан безнең репортаж. Кудрәтле Аллаһыбызга шөкер кылу. Иң авыр вакытларда хәйрия проектларын гамәлгә ашыруда ярдәм күрсәтүчеләргә рәхмәт сүзләрен ирештерү кич буена тукламады. Пандемия киртәләренә карамастан 2020 елда Ярдәм фонды әһәмиятле проектларда тормышка ашырды. Бу проектлар дигәндә инде беренче зур проект ул безнең бер-беребезгә ярдәм итик дигән, мөмкинлекләре шикле булган кешеләргә реабилитация үткәрү проекты дип әйтгәндә, икенче проектыбыз ул дорога жизни, ягъни тормыш юлы дигән акцияны булдыру иде. Менә бу икенче проект тормыш юлы акциясе. Менә пандемия чорында бик күп мохтаҗларга, күп балалы гаиләләр, инвалидлар, пенсионерлар һәм башка шундый социаль яктан ярдәмгә мохтаҗ булган кешеләргә бик зур ярдәм күрсәтте. 21 елга планнар шулай ук күп, аның мәйданы киң ул планнарның, һәм без әлбәттә үзебездә ышанган кешеләрнең ышанычын акларга тырышачакбыз һәм Алла бирсә, барсы да әйбәт булачак. Изге эштә бердәмлек өчен масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләренә бүләкләр дә тапшырылды. Гражданлык җәмгыяте үсешенә керткән өлеше өчен медале белән Татарстан дәүләт радиокомпаниясе директоры Фирдүс Гыймалдинов бүләкләнде. Айзилә Батырханова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Нәниләргә дә, өлкәннәргә дә яңа елга күркәм бүләк. Балык Бистәсе районының Биектау авылында яңа балалар бакчасы сафка басты. Шулай ук авылда яңа клуб белән күп функциялы үзәк тә үз ишекләрен ачты. Авыл халкының шатлыгын хәбәрчебездә уртаклашып кайтты.
Yakupovlar гаиләсе яңа балалар бакчасының күз явын алырлык итеп мотор бизәлешенә соклана. Алар эчендә авылдашлары кебек ул яңа елга көтеп алынган бүләк булды. Гаиләдә 4 бала үсә, икесе яңа бакчага йөри. Заманча эшләнгән, әллә каян балкып тора, исеме дә кояшка, һәрвакыт төшле кояш килә, балкып торсын, җылтып торсын. Барысында җылысы җитәрлек кояшның. Һәм шулай ук бакча янында һәрвакытта яхшы гына авыр булсын. Балалар бакчасы 50 урынга исәпләнгән. Аны төзүгә иганәчеләр дә булышкан. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга барлык мөмкинлекләр тудырылган. Күп функцияле үзәк тә халыкка бик кирәкле. Авыл халкы өчен бу бик яхшы объект, бик кирәкле. Вакытында төзелгән, матур итеп төзелгән. Әгәр дә авылда менә шундый объектлар булып торса, килергә урын булса, әлбәттә килергә халкы булса, тагын да күңелле. Менә халыкның булуы, яшьләрнең булуы, ул әлбәттә безне барыбызны сөендерә. Кичкенә генә балалар, алар үсәләр, гаилә коралар, авылда калалар, авылның киләчәген тәэмин итәләр. Яңа клубта авыл үзешчәннәренең беренче концерты булды. Аларга да мөмкинлекләр артты. Фарис Мөхәммәтов, Мурат Метшин, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Балык Бистәсе районы. Яңа ел алдыннан Түбән Кама шәһәренең үзәк китапханәсендә Кыш бабай остаханәсе эшли башлады. Осталык дәресләрен биредә эшләүче хезмәткәрләр үткәрә. Әлеге эшне алар кышкы каникулларда да дәвам итәргә планлаштыралар. Иҗади эш барышын Түбән Камадагы хәбәрчебез Гөлия Нигъмәтуллина да күзәтеп кайтты. Әфлисыннарны, җиләкләрне әкрен генә буяп алабыз. Тәрәзәдә кыш бабай бизәкләре, урамда ябалы кар ява, янәшәдә яңа ел уенчыклары. Әлеге композиция коллективның уртак иҗат җимеше. Үзәк китапханә хезмәткәрләре шулай тырышып бәйрәм уенчыклары ясый. Сихри авыл күренеше уку залларын бизәячәк. Әлбәттә инде яңа ел мөхитен тудыру. Килгән укучыларыбызның күңелләрен күрү, алар өчен әкияти мөхит булдыру. Чөнки һәрбер кеше яңа елны үзенчә кабул итә. Берәүләр уенчык ясаган арада икенчеләр чыршы бизи. Әлеге эшне китапханәчеләр яратып башкара. Күңелләр бәйрәм рухын сизә. Раз, два, три, елочка гори! Күрше залда да бәйрәм рухы хөкем сөрә. Балалар килүенә апуш хезмәткәрләре урман гүзәлен бизәп куйганнар. Әлеге эштә кечкенә Түбән Камаларда бик теләп катнаша. Кыш бабай остаханәсендә теләге булган һәркем катнаша алачак. Дәресләр кышкы каникуллар вакытында оештырылачак. Балаларны да, өлкәннәрне дә биредә көтеп калалар. Китапханәчеләр үз тәҗрибәләре белән уртаклашырга әзер. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Яшь татарстанлылар өчен зур бәйрәм. Бүген Казанда президент чыршысы уза. Традиция буенча республиканың төп чыршысына олимпиадаларда, спорт ярышларында җиңүчеләр, уку отличниклары чакырылы. Барлыгы 8000 бала катнашыр дип көтелә. Күп еллык традиция буенча чыршы бәйрәме Татнефть арена бинасында уза. Барлык санитар-эпидемиологик чаралар үтәләчәк. Казан урамнары буйлап 5-нче маршрутта яңа ел троллейбусы йөри башлады. Пассажирларга мөгъҗизалар бүләк итүче транспортны Кыш бабай йөртә, кар кызы кондукторны алыштырган. Кыш бабай белән кар кызын күреп, өлкәннәр дә, балалар да сөенә. Бик кызыксынучыларны тәм-томнар белән дә сыйлар. Яңа елны каршылау алдыннан салонда дәртле бәйрәм җырларында яңгыраттырырга вәгъдә итәләр. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин Чулпан Амери бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.